Татар спортчылары Олимпия уеннарында медаль яулый. Татарстан үшін кімнәр чыгыш ясый, кімнәрдән җиңү күтәргән. Эфирда таянуны тастапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, biz бүген дә онлайн режимда эшлибез. Әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Татарстаннан 8 спортчы, ләкин татар спортчылары да шактый безнең Россия җыелма командасында. Илнар, ничек уйлыйсың? Зур уңышмы бу 8 спортчы? Әллә инде уңышларны Олимпия уеннары биткәч кенә сынарга кирәкме безгә? Әлбәттә, Олимпия уеннары биткәч кенә нәтиҗә ясарга кирәк, әмма Олимпиадага бару ул инде бүгенге шартларда бирәк тә үзе зур мәртәбә, чөнки монда бит инде батырларның батырлары дип әйтәбез, чемпионнарның чемпионнары ләгә теләсә кем ләкми. 8 спортчы әз түгел, чөнки 4 ел элек бездән нибары 4 кенә спортчы барган иде, һәм алар 3 медаль кайтканнар иде. Бу ел 8 кеше киттеләр, әле бу Татарстаннан гына, һәм медальләр алу шанслары бар аларның. Беренчесе, икенчесе, бүгенге шартларны күреп торабыз. Коронавирус, әле ярышка чыгып җиткәнче спортчылар иләк аша узалар. Монда тикшерәләр һәм белүебезчә Кытайда да бик кырыс шартларда сакланырга туры килә алардан. Шуңа күрә булыр шикелле. Безнең белән элемтәдә Эдуард Латыповның әтисе Радмил Латыпов, сезне сәламлыйбыз. Чыннан бик зур уңышларга инде моңа кадәр дә иреште. Төрле дөнья чемпионатлары булсын, башка этаплармы? Һәм инде беренчеләрдән булып Россиягә медальне дә нәкъ менә Эдуард Латыпов алып килде. Ниндирәк хисләр кичерәсез бүген? Шатлык инде безнең, нык шатлык, куанабыз. Нык узак көтеп тордык инде без бу җиңүне. Тренерларында менә әйтәбез, благодар итәбез инде менә шушындый нигә алып барган өчен аны. Менә нык шатлыкта утырабыз инде әле. Ничектер санап та бетермибез үзебездә. Олимпия уеннары медален яулау сезнең улыгыз өчен, сезнең өчен нәрсә ул? Мондай гадәти ярышлар аңлашыла. Хәзер менә яңа дәрәҗәдә Олимпия уеннарында җиңү аерыламы башка җиңүләрдән? Айырла инде бу Олимпия җиңүе уланарга шулай нык нитеп барды инде Олимпиадага эләгергә дип тырышты, нык тырышты. Менә үзенең мечтасы булды инде менә. Сбиваться инде беренче медаль белән дә үзен Олимпиадага эләгү белән бик переживать инде алдан. Менә шире белән дә бит коронавирус белән итеп алды. Нык переживать, но менә Ходай бар икән. Менә без әйтәбез, үзебез шундый шатлыкта әле нитеп тә бетермибез. Әле алга таба да Эдуардның чыгышлары булачак һәм тагын да югарырак үрләр көтеп калабыз без аннан. Менә җиңгәннән соң, сезнең белән шалтыратканнан соң ниндирәк сүзләр җиткерде, беренче сүзләре нинди иде? Ну, нәрсә дисен инде? Әйтте инде, может, шулай килеп чыкты инде ди, может нирәк тә булганды, бүтәнчәрәк чыган булса, менә бер ничек тә әйтеп булмайды. Әле может хуже булган булыр, әле ничек булыр иде менә. Булай инде ди, вроде начар түгел, үзе куаныштан инде беренче медаль белән. Булай ник брас расстроительство алган инде менә. Азактан гына шулай килеп чыкты дип булды дип. Ну, поддерживать итәбез, бөтенесе поддерживать итә, булай настроениесе була яхшы үзенең настроениесе. Чыннан да, һәм шундый бер кызыклы факт бар. Монда инде әгәр дә Татарстаннан без бары тик 8 спортчы гына дип әйтәбез икән, ләкин барлык татар халкы, татарстанлар алар барыбер татар фамилияле һәм бигрәк тә үзебездә тәрбияләнгән спортчылар өчен җан ата. Ради килешәсеңдер. Шул Камила Вәлиева, Эдуард Латыпов алар безнең өчен чит спортчылар түгел бит. Алар үзебезнең нәкъ менә спортчылар өчен җан аткан кебек атабыздыр. Әлбәттә, Эдуард та үзебезнеке, Камила бигрәк тә инде Казанда туган барыбер. Ләкин бит бар безнең Ульяна Нигъматуллина дип, аны да рәхәтләнеп хәзер татар килене дип авыз тутырып әйтә алабыз. Җитмәсә ул Казан бездә бит укыган, Идел буе физкультура академиясендә. Шуңа күрә аларны да үзебезнең дип атай алабыз әлбәттә. Гомумән алганда татарлар гына түгел, мин үзем Россия теге җанатар буларак Россия җыелма командасы өчен үзебезнең дип саныйм. Менә Александр Буршунов нигә безнеке түгелме? Әлбәттә безнеке.
Хәмәйе беренчеләрдән булып алтын медальне Александр Большунов китерде безнең җыелмага. Ләкин сенсацияләр дә бар. Шул исәптән Татарстан спортчылары арасында, мәсәлән, шул ук Данил Садриев, әле 18 яшьлек егетне кем уйлаган, шундый дәрәҗәгә җитеп, инде хәзер төп фаворитлар арасына эләгер дип, чыннан да аның тренеры Николай Герасимов безгә видеоязма җибәрде. Сезнең белән бергәләп карап алыйк әле. Тут в этой спортшколе, в этом спортзале проходили тренировки по подготовке спортсмена. Данил пришел заниматься в 6-летнем возрасте, еще был, будучи в садике, 2 года до школы оставалось. Ну, парень такой был, глаза горели, хотел заниматься этим любимым видом спорта для всех мальчишек города Леногорска. Первые старты у Данила пришлись на 2012 год. Спустя как 2 года он прозанимался этим видом спорта. И сразу же как бы пошло очень результативное движение в его занятиях. Первый серьезный старт по детскому виду программы был в Германии, Гармиш-Партенкирхен, где он показал очень неплохой результат. Оттуда все как бы и пошло. Работоспособный парень, очень трудолюбивый, целеустремленный, в команде, уважаемый спортсмен, незаносчивый, добрый. Вот таким пареньком, 18-летним, он и попал на Олимпийские игры. Олимпия уеннарына эләгү Илнар, без әйттек, бу үзүк зур уңыш дип, ләкин бу күрсәткеч булып торамы? Нәкъ менә спортчыларның үсешен бәяләгәндә, аннары инде үзебезнең регионда, мәсәлән, төбәктәге спортның торышын билгеләгәндә, әллә күбрәк без массалы һәм менә бу күләмгә, сонга игътибар итәргә тиешме? Ничек уйлыйсың? Олимпия җыелма командасындагы спортчылар саны әлбәттә ул төбәкнең спорт көчен күрсәтә. Бу әле спортчыларның спортта уңышлары гына түгел, күпмедер дәрәҗәдә спорт түрәләренең лоббизм көчен дә күрсәтә. Без инде беләбез, командага беренче, икенче, өченче урыннарга чыгына алмыйлар. Анда шулай үзенә күрә кабинет көрәшләре дә була име. Бирәктә менә күрдек бит хоккей җыелма командасының ничек тупланганын. ЦСКАга якын кешеләр килгәч, анда әлбәттә ЦСКА уенчылары күбрәк булды. Шул былтыр мәсәлән Авангард белән бик яхшы уйнаган егетләр, Авангард составында алтын медаль, дөресрәге Гагарин кубогын уткан егетләр, алар җыелма командага эләкмәде. Шуңа күрә бу төбәкнең көчен күрсәтә. Һәм массалык белән дә монда нидер параллель китерергә була, чөнки без беләбез, һәрвакыт спорттан ниндидер зур җиңүләр яулана икән. Ул кешеләрдә, җәмгыятьтә чагылыш таба. Мәсәлән, әйтик, чаңгычылар җиңә икән, малай-шалай чаңгы белән күбрәк кызыксына башларга мөмкин дип фаразларга мөмкин. Бу массалыкка да төбәкнең көченә дә тәэсир итә торган әйбер. Радмил әфәнде, менә сезнең хәзер инде улыгызның уңышларын күреп, шулай ук чаңгы спортына, биатлонга игътибар арты дип саныйсызмы? Гомумән яшьләр киләме, тартыламы әлеге спортка? Тартыла, яшьләр килә. Күп үзе дә поддерживать итә. Монда менә прямо биатлонный центр ачтылар бездә. Яшьләр килә, йөриләр, соревнованиялар областной уровеньда үткәрәләр. Үзенең менә кызыксыну кайчан башланды? Нинди шартларда әзерләнә иде ул, мәсәлән, бала чагында? Һәм үсә менә бу шартлар яхшырдымы әзерләнү өчен? Менә бәләкәй чактан ул күп секциялардан тотынды инде. Но 4нче класслардан тотынды чаңгыга йөрергә. Шул чаңгыда зур итеп нитеп калды ул. Нарсын менә биатлонны карый телевизордан безнең менә Уфаның Максим Чудовның өчен бик балет итә иде. Шуннардан соң адресларын тапты да, менә безне кушты инде Уфага илтергә, шушы биатлонный центрга. 16 яшендә без аны 10нчы класста менә илттек анда. Соңрак дип тә әйттеләр. 16 яшьтә дип, но результатларын карадылар, ничек чаңгыда чапканын диде дә алып калдылар безләрне. Атырга өйрәтербез диделәр инде. Менә бу каян килә бу сәләт дип уйлыйсыз? Элек сезнең династиямы бу, геннарда бармы бу? Әллә аның үзенең тырышлыгы аркасында гына чыккан күренешме бу? Ничек бәялисез? Безнең дә бик зур инде тырышлыгы булды. Без аны шул поддерживать иттек. Бу нәрсәдән килә инде? Бездә үзем дә мин школдан инде чаңгыда чабайм, әле менә һаман да йөрим чаңгыда чабам.
өзі нық трудолюбивый малай, ол нық тырысшын, өзін ясады енді. Біз шол поддерживать етіп тұрдық, бір нәрсәлі қошы келмедік, ярдам етіп тұрдық. Өзінің түп қиялы нендей қазір мына? Сөйлешесіздер шулай оқ. Нәрсеге үмітленерге нендей үрлер һәм мақсатлар қоя өз алдына? Қоя, не дейінді, личный медаль алырға дей, тырышам енді дейді. Мына шушысындай сөздер айтты енді. Бізден шанып қаламыз. Шул өзімнің личныйын алырға дейді енді Олимпиадада. Бізде шанып қалабыз, аның мұндай үрлерге ерішуіне. Шынанда, Радик, өзі бізде де бет біздің енді шаңғы өзеклері Қозандағына түгіл, мәселен, түрлі районларда да қазір үсе башлады. Міне, балалардың тортылуы һәм нәкмін әлігі профессионал дәрежеге жетуіне нәрсе керек. Бары бір, енді шундай спорт регионы Татарстан үшін бәлкі әлігі сонлар әләні зұрда түгілдір. Ләкин бұл іш бетінде көптенен бара, һәм башқарла. Бүгін біз міне бірінші жемішлеріні көре башларбыз мекен? Мен сенің білен келешем, шыннан да үшінші башқала деп айтабыз, біз мақтанырға айратабыз, ләкин артық көп түгіл, 8 спортшығына деп санайбыз екен, ол артық көп та түгіл. Шаңғы спортына келгенде де, мәселен, мен бек үмітләнген емді, енді неше ел сөздер алып бараз, біздің зәйді мына деген шаңғы спорты үзегі бар ешіл үзенде, ләкин негедір біздің составта бары тек бір гіне шаңғышы, мына шуңа бәйлі, әлі мен айтам трамплиннан секіру, спортына да түріне де бәлкі иқтибарыны артырға керектір, чөнки традициялар бар біздің Әлмәт, Лениногорск төбәкләрендә ул инде күптәннән килә, ул трамплиннан секіру, менә бу Данил Садыровның эләгү дә ул очраклык кына түгел. Инде бәлки шуннан да массачылыкка басым ясый башлаганбыздыр, шуңа күрә бәлки Олимпия уеннарына 8 генә кеше баргандыр. Команда спорт төрләре турында без сезнең белән бергәләп рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалда Тояны нуктасы тапшыруы, без бүген Олимпиада һәм гомумән татарларның Олимпиадада катнашуы турында сөйләшәбез. Радик, чыннан без әйттек, менә без Татарстан спортчыларынан түгел, татар спортчылары өчен дә җан атабыз дип. Ләкин шул ук вакытта Татарстанда туып та башка төбәк өчен чыгыш ясау каян килә ул дип уйлыйсың? Сәбәпләре нинди икән моның? Әлеге проблема ул күптәннән күтәрелеп килгән проблема. Менә мин үзем Камилә өчен бераз гына үкенеч белдерәм, чөнки вакытында күреп барыбер Татарстан Казанда туып та Татарстанга яза алмадык һәм ул бүгенге көндә Мәскәү өчен чыгыш ясый. Китеп баралардыр инде шул иң беренче чиратта акчага бәйледер инде, ул финансларга бәйледер, шуңа күрә шуның белән генә бәйләп аңлаталам. Илнар килешми кебек әлеге фикер белән. Шартлар да булуы кирәк, әлбәттә. Теге бу үзендә тренерларын юк икән, матди техник шартлар юк икән, әлбәттә китә инде ул, әгәр дә сәләтле икән. Илнар, син нидерәк фикердә? Ни өчен килешмисең әлеге фикер белән? Мен проблема дип атамас идем. Монда бу гадәти хәл бит, спортчылар миграциясе бар. Алар кайда шартлар яхшы шунда китә. Икенчедән, Камилә Казанда булса, мен аннан Олимпия чемпионы чыгар дип уйламыйм. Уйламасы чыкмас дип уйлыйм, чөнки андый йолдызчыклар инде алар кечкенә чакта шул Тутберидзеларга барып кул астына чыгалар өчен Мәскәүгә китәргә тиеш, бу гадәти хәл. Икенчедән, мин дә сибелгән татарның бер газиз баласы да дигән шикелле, бу егетләрнең кызларның күбесе бит нәгъ читтә. Андыйлар да бар, читтә бөкләр туганнар, шул Эдуард Латыпов, мәсәлән, Камышлы, Гади авыл егете. Бу проблема түгел, менә безнең язмыш шулай инде, татар бөтен дөньяга сибелгән. Һәм шунда да күтәрелеп шытып чыкканнар. Әлбәттә, Дамир Шәрипҗанов Омск авангард уенчысы, Акбарс уенчысы булып барса, яхшырак булыр иде, чөнки үзебезнең татар егетләре күбрәк Акбарста уйнасалар, кызыграк булыр иде. Артур Каюмов, мәсәлән, Локомотив уенчысы, ул бит инде гомумән беркем дә уйламады җыелма командага эләгерде, чөнки теге элиталы уенчылар сафында йөри торган егет түгел инде ул, дөрес әйткәндә, әмма шулай килеп чыкты. Менә әлбәттә икенче ягы бар мәсьәләнең. Менә безнең бер юлы Татарстаннан 4 хоккейчы бит инде эләкте хатын-кызлар җыелма командасына. Бу Фәнүзә Кадырова Кукмарадан, аннары Ландыш Фәләхова бар Сабадан. Аннарда ахырдан тагын 2 өстәлде, бер саны запас уенчысы буларак барды Лиана Ганиева һәм Ландыш Фәләхова да эләкте бит Сабадан. Аны ашыгыч рәвештә чакыртып алдылар. Коронавирус белән авырый башлагач беренче кыз.
Менә алар белән кызыграк килеп чыга инде, алар чөнки монда заманында Акбарсның Урицкий хоккей клубының танылган уенчысы Сергей Столбун алардан команда оештырып карады. Бу эш безнең спорт түрәләре тарафыннан бик игътибар бирелмәгәч, алар мәҗбүр булдылар Россиягә таралырга. Алар кемдер менә Фәнүзә белән Лиана алар уйнар Санкт-Петербургта, Ландыш уйный Скиф командасы Төбән Новгородта, тагын Сосина менә Агыйделдә уйный Уфада. Менә ул яга проблема әлбәттә, чөнки мин әлбәттә хоккей фанаты түгел, хоккей хатын-кызлар хоккей командасының. Шулай да үзебездә команда булса, менә алар бит 10-тән артык кыз, алардан бит. Шунда алардан аерым бер җыелма команда җыярга мөмкин булыр иде. Һәм Фәһим Кадыров безнең белән шулай ук элемтәгә чыкты, аның фикерен дә тыңлап үтик әле. Чөнки аның кызы, син әйтеп киткән Фәнүзә Кадырова бүген төп рольләрне башкара Россия җыелмасында. Исәнмесез, спорт сөюче дуслар, исәнмесез Алмаз. Олимпия уеннарын спорт шагына түгел, спортны һәр үз иткән яраткан кеше көтеп аладыр. Безгә бигрәк тә инде спорт төрләреннән фигуралашу, чаңгы, хоккей бик ошый. Ни өчен дигәндә, араларында инде безнең үзебезнең татар егетләре, татар кызлары да бар. Ошамаган яклары инде менә үзебезнең флаг астында чыгыш ясамау бик борчый. ПЦРлар, тестлар белән инде менә бүгенге көндә Канада белән уйнадык. Бу инде уенда уенчыларның маска киеп уйнаулары, алар инде бердә шулай бер булмады. Хоккейга мәхәббәт Фәнүзәгә 5-6 яшьләрдә барлыкка килгәндер дип уйлыйм мин. Ни өчен дигәндә, ул вакытта мин хоккей тренеры булып эшли идем. Нисаттан Фәнүзәне кире балайдым. Аннан бергә эшкә керә идек. Конкилар киретеп, аны бузга бастырып, тора бара инде уланнары балаларның таякларын алып, шайтып, шайбы сугып, шайтып башлап җибәрде. Бу хоккейга кирип китү Фәнүзәнең үзенең үҗәтлеге аркасында булды дип әйтәсе килә. Женщикаска инде ул Казанга китеп укыды. Женщикасын Казанда укып, укыганда инде мен аңа татар мәктәбе дә бар иде Казанда, рус мәктәбе дә бар иде, татар гимназияда, татар мәктәбе гимназияда укытмыйчы, мен аны специально инде рус мәктәбенә укырга киттем. Ни өчен дигәндә, аның теге беләйдем, аның алга таба шуш хоккейга кирип китәсем, шуңа күрә русча җиңел булсын дип, аны рус мәктәбенә кертеп җибәрдем. Ул вакытта тренерга Сергей Николаевич Столбонга минем рәхмәтем чиксез. Ул безнең кызларын шайтып, тартып чыгарып, югарыга ул күтәреп җибәрде. Димәк, күргәнебезчә, Татарстанда да андый спортчылар булырга мөмкин. Һәм шул ук инде безнең хатын-кыз хоккей командасы мисалында булсынмы, әлеге спортчылар мисалындамы? Радик, ничек уйлыйсың, әгәр дә вакытында шул ук дөрес тренерга эләкмәсәң, вакытында дөрес шөгыльләнү залына килмәсәң, андый спортчылар һәм андый талантлар яшеренеп ятмый микән? Менә аларның чыгуы белән һәм аларның ничектер дөньяга таныту белән кем шөгыльләнергә тиеш дип саныйсың? Әлбәттә, беренче чиратта безнең спорт функционерлары көргәнергә тиеш. Тренерлардан башлап, бүгенге көндә күбрәк әлеге мәсьәлә белән шөгыльләнә безнең яшән бадрын түгел, әтиәниләр әлеге дә баягы шул лоббизм дигән әйбер килеп кысыладыр инде. Спорт функционерлары һәм министрлыктагы, ведомстволардагы җаваплы кешеләр. Мин менә бер әйберне аңламыйм. Виктор Уайлд безгә Татарстан өчен чыгыш ясап, Татарстанда спортның әлеге төре никадәр генә зур шәхс булмасын, үсеп китәр микән? Безнең мәсәлән Субайда, Чирмешәндә, Җистайда яки Чүпрәлдә сноуборд белән шөгыльләнә башларлармы дип әйтәсем килә инде. Әнә шул Илнар әйтмешли булган резервларында куллана алмыйча, хатын-кызларны хоккей командасын булдыра алмадык. Бу урында пауза ясап, Татарстан спорт министрының беренче урынбасары Хәлил Хәмитуллин Шайхетдиновка да сүз бирик әле. Пекиндагы кышкы Олимпия уеннарында Татарстан Республикасыннан 5 спорт төре буенча 8 спортчы катнаша. Бүгенге көндә турнирда Владислав Хадарин сноуборд төрендә һәм Данил Садриев трамплиндә сикерүдә инде ярышларда катнаштылар.
үзләренең көчләрен сынап баралар. Булат Кызганычка каршы икенче омтылышны үтәгәндә хата аркасында финалга чыга алмады. Бары тик 15нче урында гына. Әмма ләкин әле тагы ярышларда катнаша. Безнең яшь егетебез Данил үзенең иң яхшы күрсәткечен күрсәтте. Беренче трамплиндә сикергәндә ул иң ерак рекордта куйды. 107 метр ярымга сикерде. Әмма ләкин икенче сикерешендә аның уңышлы булмады. Ул бары тик 8нче урында гына калды. Әмма яшь спортчы өчен инде әйтергә кирәк, һәм беренче тапкыр гына катнашуын исәп алсак, бу аның өчен бик зур уңыш һәм горурланабыз. Медальләр өчен көрәшкә безнең сноубордчылар Милена Быкова һәм Вик Уэлд чыгачаклар. Шулай ук чаңгы ярышларында Христина Масокина көрәшәчәк. 9 февральдә безнең хоккей турниры башлана. Анда Россия җыелма командасында безнең Акбарс уенчылары Дмитрий Воронков һәм Тимур Билялов катнаша. Шулай ук 18 февральдә безнең Евгения Тарасова парлы фигура шоуда старт алачак. Без егетләребез, кызларыбыз уңышларга ирешергә дигән өметтә калабыз. Шулай ук инде безнең Казанда туган Камила Валиеваның командалар арасында фигуралы шоуда чыгыш ясап, җиңү белән тәбриклибез һәм горурланабыз, сөенәбез. Олимпия уеннарын белгәнебезчә безнең хәтта спорттан ерак кешеләр дә күзәтә башлый. Менә 4 елга бер килүче җәйге спорт төре булсын ул Олимпия уеннары, әллә кышкы спорт төрләреме? Ничектер барыбер берләшәләр кебек, халык та берләшә, телевизор экраннары каршына җыела, спорт белән кызыксына башлый. Ничек уйлыйсың, Радик? Сире нидә аның? Ниндер могҗизалы сире бармы аның? Әлеге Олимпия уеннарының халыкны берләштерүендә? Әлбәттә бар, ул теләсә инде зур спорт ярышларын, теге спортка якын булган кешеләр яратып баралар. Һәр спорт төренең үзенең яраткан тамашачысы бар. Җәйге спорт төрләрендә шул җиңел атлетикада баралар, барысы да кышкы спорт төрләрен бигрәк тә инде безнең фигуралы шоуны һәм шул биатлонны хатын-кызлар, әтиләр, әниләр, апалар, әбиләр дә карап утыралар. Бик рәхәтләнеп. Икенче ягы бар, менә шушы Олимпия уеннарында соңгы елларда гадәткә кергән теге сәяси факторлар роль уйнамасын иде. Аны күреп торабыз, инде роль уйный башлады кебек. Әле Камила Валиева килеп чыгып безнең беренче урынга әлегә тартып чыгарды. Менә шундый көрәш булмасын иде, сәясәт күбрәк азрак булсын иде. Илнар, менә Россия командасының чыгышын дип әйтик, бу очракта ничә медаль алса, уңышлы дип санарга мөмкин икән? Быел узган Олимпиада белән чагыштырсак, хәтерләсәк, узганда бит безнекеләр 17 генә медаль итте, һәм аның икесе генә алтын иде. Берсен хоккейчылар итте, чөнки дөрес әйткән андагы көндәшлек дәрәҗәсе шундый иде, отмаска мөмкин түгел иде. Оттыру дөресрәге оттыру ихтималы күпкә азрак иде отуга караганда. Икенчесен бит Алина Захит уйнады, ул алды. Шуңа күрә бу елы миңа калса 3тән күбрәк булса, ул инде уңышлы, әмма аның белән туктап калмаслар. Быел хәтерләсәк, соңгы 2 Олимпиада бит инде безнекеләргә бик күп допинг тирәсенә чыккан шау-шу аркасыннан бик зур басым булды. Монысында допинг шау-шулары әкренләп икенче планга калды. Моның өчен коронавируска рәхмәт әйтергә кирәк. Хәзер монда бөтен төп чара ничектер дә авырмаска, ахырга кадәр ярышны алып чыгып барып җиткәргә, бөтен медальләрне уйнатырга, бөтен ярышларны узырга. Һәм тагын мәсәлән икенче ягы бар. Нигенә дисәк тә, Кытай инде Россия белән бик якын дустана мөнәсәбәттәге ил. Шау-шулар миңа калса әзрәк булачак һәм медальләр күпкә яхшырак булачак узганнан. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Радик, татар спортчыларының Олимпия уеннарындагы чыгышын бәяләүдә нәрсә таянычысы булып торачак? Аларның профессионаллыгы һәм әлбәттә инде уңыш кирәк. Дөрестән дә, сезгә безнең белән әңгәмәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз һәм безнең татар спортчылары уңышлар белән сөендерсен иде. Рәхмәт сезгә. Олимпия уеннары бары тик медальләр яулау белән генә түгел, балаларның да төрле спорт төрләренә килүе белән төгәлләнсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.